Мин аның янында башымны югалтам. Торт янында. Ә инде сез, кадерле дуслар, бүген безнең кунакларыбыздан башыгызны югалтырсыз дип уйлыйм, чөнки Тәмле көрәш тапшыруында кунакта Татарстанның атказанган артисты, Рәсәйнең көмеш тавышы Голос проектының финалисты һәм җиңүчеләренең берсе булган Түбән Кама кызы Эльмира Калимуллина монда алкышлар! Эльмира. Исәнмесез. Сәлам. Сәлам, Эльмира. Сәлам. Чын күңелдән шатбыз сине күрергә. Безнең аш-су бүлмәсендә, безнең кухняда дип әйтәләр инде. Әйе. Рәхмәт. Чакырган өчен. Чакыруны кабул итеп килгәнең өчен. Без әле синең белән сөйләшәбез, аралашабыз. Син инде күреп торасың, синең көндәшең бүген кем? Беләсең бу җегетне? Таныштырам, таныш бул. Эстрадабызның популяр җырчысы, асыл егетләрнең берсе. Раяз, синме? Әйе. Алтын Мин бу! лауреаты. Мин! Җаным! Җаным! Кадерлем, түгел алмам! Без, Таптыгыз бер-берегезне. без табыштык ничә еллардан соң. Сез Эй, Зита һәм Алла! Гита киносындагы кебек, мин үземне Хинд киносында кебек хис итә башладым. Озын сүзнең кыскасы, Раяз Фасыйхов һәм Эльмира Кәлимуллина. Бүген тәмле көрәштә. Я, монда без әлбәттә сөйләшербез дә сезнең белән, көлешербез дә, ләкин сүз сүз белән сүз көрәштереп кенә эш бармый ди. Пешерергә дә кирәк булачак. Гомумән, Эльмира, без Раязны чакырып караган идек инде тапшыруыбызга ул пешерә белми. Яны сарта тормый, әйе. Шуңа күрә чакырдым. Мин пешерә беләм. А? Пешерә Нәрсә пешерә беләсең? Менә бу бирелгән ризыклардан. Монда тавык безгә арт саны белән борылган бүген. Помидор, Бик матур кишер юк. Кишер. Суган, сыр. Күп әйбер биргәннәр бүген монда, беләсеңме? Гадәттә боларның яртысы гына була. Минемчә, бүген берниндидер импровизация булачак. Әйе. Хәзер менә бу тавыкка карап, мин аны духовкада пешерәм. Үзен бөтен килеш. Әйдә турап тормыйча аны. Әйе. Бездә алайса гел турап аталар шул тавыкны, гел сөяген аталар башка җиргә. Гел сөяген мин әле сөяк яратам. Шуңа күрә сәйдә бөтенләй пешер әле бүген, берәр. Ярар. Кызык итеп. Сөйләштек. Ләкин теге алтын корочкасы да булсын өстендә. Булсын, булсын. Булдырмыйча Матур булыр алай булса. Әйе. Ә, һәм берәр төрле салат. Салатны белмим инде, менә бу Петрушка, ә, петрушка бу. Печән. Ә, печән. Печән чирәмнәрдән. Үлән. Матурлатам инде. Әйе, матурлатасың инде. Сюрприз. Тавык яхшы. Сюрприз дигән салат. Мин безне Эльмирадан. Мине ник чакыргансыздыр сез? Мин болай да пешерә белмим. Өйрәнсен. Без сине белмим, аккомпаниатор итеп кенә чакырган дип. Беләсез. Без сез без Эльмира, әйе, баян кая? Баян алып килә, баян килә. Эй, Аллам, картлык шатлык түгел, 30 ягына чыккач онытыла башлады күп әйберләр. Булат, Нәрсә дип әйтим инде? Гафу итмим, юк, кичермим, ләкин әйдә, бары нәрсә пешерә аласың миңа? Мин бит пешерә белмим. Син бит Беләм, беләм, пешерә белмим. Минем хатын бик тәмле пешерә, шуңа күрә миңа ул эшне эшләргә э, туры килми, Аллага шөкер. Ләкин шулай да бүген гастроль гастрольгә чыкканда иң тиз генә пешереп ала торган яраткан бер әйберемне пешерәсем килә. Ул да булса артистларча тавык кыздырыйм әле дип Ә мин уйлаган идем, Люция пешереп бирә дип сиңа. Ул да пешереп бирә, но мин пешергән тәмлерәк була. Сөйләп узарбыз ул тавык турында да кыйссаны. Дип уйлый күрмәгез. Пешергәнем юк. Ә хәзергә әйдәгез инде әйтик безнең спонсорыбыз хакында, чөнки спонсорыбыздан менә шундый искиткеч матур табалар, сыйфатлы табалар сезгә бик ярдәм итәчәк пешерергә теге яисә бу ризыкны, теге яисә бу тавыкны. Тәмле көрәш тапшыруының генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет-кибет аша да алырга мөмкин. Мәсәлән, смартфоннан керәсең, Кукмара дип басасың, сиңа шалт өеңә биш табак китереп бирәләр. Итек белән бергә. Әйе. Бәлкем. Тәмле көрәш башланды дип әйтик. Я, көрәшне башларга вакыт җитте. Тавык бар, әйе, пычак бар. Белмәгән идек синең ушу, сюгун ише. Көрәш башлана. Мин юридик лицейда укыдым. Безнең анда боевые приемы бар булды. Булдымы? Огневая подготовка. Отжимание, подтягивание. Булды. Булдымы? Физподготовка безнең шәп иде. 100 метровка ничә секундта? Хәтерләмим. Porsche Cayenne кебек. 3,8 секунд. Тавыкны башлыйсызмы сез юкмы бүген? Дибә кара мин үземне укытучы Кебек хис итә башлаячакмын хәзер берничә минуттан. Өстәлгә шулай Ягъни, салалар. Эльмира, моны нишләтәсең беренче әйдә? Тавыкны башта Мин күрәм суябыз. монда каймак, хәзер Дөрес күрәсең син аны. соус ясыйм мин. Һәм бу соусны тавыкка майлап, Сылыйсың, әйе. сылыйм. Аннары аны духовкага кертәм. Монда бәрәңге бар. Бәрәңге эченә тыгасыңмы әллә? Юк, эченә тыкмыйм. Гадәттә теге тавык, үрдәк эченә дә алма тыгалар, бәрәңге тыгып пешерә, шундый юкмы? Монда эченә тыгарга әйбер юк. Алма бар, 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 алма бар. Эчендә урын юк ди тыгарга. Хәзер. Әле Эче алынмаган. Белмим, хәзер хәзер Әйдә, берәрсе эшли башла инде син. Әнә борыч белән Карап кына май торган тыгын Раяз. да шунда берәр нәрсә. Син дә, син дә башла дип. Менә минем алда ингредиентлар, менә шушы мескен мәрхүм тавык исән вакытында нәрсә ашарга хыялланган, бөтен әйберләр аның каршында ята. Хәзер мин башы белән борам аларга, һәм мин чын күңелдән әйтәм килә, тавык син аларны почти ашарсың. Без аны сеңдерәбез. Менә кара җимеш белән чәй эчәсе дә килгәндер инде ул тавыкны. Инде шулай бит. Аны арасында вообще мескенем күргән булмады. Шуңа күрә менә бу киришки ашап тончыгып та мәрхүм булмады микән? Траптан шул зәңгәррәк күптән инде. Раяз, безнең меню ашыйсы бар. Юк, инде нормаль. Ул гастроль тавык, гастрольный тавык дип аталганда, ул тавыкның төс кыяфәтенә карап тормыйлар. Юкмы? Ул ике төрле генә төре була ул тавыкның. Беренче төре ул тавык бар, икенчесе ул тавык юк. Шуңа күрә әйдәгез башлыйбыз, хөрмәтле дуслар. Сарымсакны сыга торган әйбер дә бар иде. Яхшы-яхшы бәлкем төшә эшләсәгез. Моның кай җиреннән киләләр соң? Миңа әйтмәдегез. Ярый, ярый. Ярар. Сез сорамаган идегез бит, бездә шулай. Сорамаган балага бездә шулай. Бирмиләр. Бирмиләр. Тавыкны әйләндерүдән тавык үзгәрми дигән законны беләсез. Эльвира, син менә инде мин беләм, ашарга пешерә беләсең дип ишеттем име? Беләм. Тәмле ашарга пешерүдән тыш, тәмле ашарга да яратасың икән әле син. Күренәме? Әйе, сизелә. Юк, юк, сарымсак шулай улудан. Син әле генә бик яхшы комплимент әйттең Эльвирага. Күренә. Һәм бик яратасың дә Әзерләндек. кыстыбый. Шулаймы? Кыстыбый бик яратам. Безнең бөтен милли кухнябызны бәлешләр, кыстыбыйлар, гөбәдияләр. Алар синең ризыгың инде. Минем ризык. Син аларны яратасың, алар да сине ярата. Ашаган кебек булды. Безнең мәхәббәтебез бик зур. Так. Эльмира белән ие, безнең мәхәббәт. Бу әнидән киләме, әнидән? Әнидән, Әнидән? дәвәни. Безнең турында сөйлисең дип торам мин. Юк. Безнең мәхәббәтебез бик зур дип, безне сөйли, безне сөйли дип торам. Ярар, мин табып куйым әле син. Әйе, әйе. Ләкин соңгы вакытта, дип әйт, ишеткән идем мин, вакыт аз булу сәбәпле, Эльмира Каримуллина бик тиз әзерләнә торган ризыкларга өстенлек бирә. Әйе, паста, теге ул бер 20 минут кына. Йо, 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 паста, теге итальянча. Аласың вермишель, шулаймы? Вермишель. Вермишель аласың да катырак теге сортларын инде аның. Сулап Бик аласың тәмле, да. между прочим. Ә син пастаны итле ясыйсың бит. Итле ясыйм, креветкалар белән дә ясарга. Иткә карашың әйбәт не димәк. Мин бик яратам ит, тавык. Бөтен нәрсәне ашыйм мин. Теге алайса бит була. Теге менә диет, әни, это. Эй, диета. Ай, уерды, мәверды, тегесен. Айберде диета һава. Үлән күбрәк ашый торган дип. Раязның аңлашыла ул теге. Ит, ит һәм тагын бер кат ит. Юк, мин әйтмәсем алай иткә генә теге мөкибәт китүче. Балыкны яратасыңмы? Балыкны мин тотарга яратам күбрәк. Син инде ишет. Ашауга караганда. Әйе. Ну, менә бәлеш турында бик матур итеп әйткәндә исемә төште. Мин яратам казның баш аяклары, бүтәкәләре, Русча канатлары, патраха белән, әйе, баш аяклары, эчләре белән ясалган менә шундый бәлеш. Һәм аны бик оста пешерә Люция. Тырыш Ул бәлешне ашарга дип бик күп кунаклар җыела. Хәтта исем сизелми. Махсус, махсус әйтәләр, Люция, синең бәлешкә килик әле дип. Анда шул бәлеш белән бергә Син нишләп мине беркайчан да кунакка чакырмадың? Чакырмадымыни? Шундый бәлеш ашарга. Ә? Әйдәгез тәмле көрәшне чираттагы мин синең өеңдә күрәбез. Идея вообще бар. Мин синең фигураң өчен тырыш борчылам бит. Ничек инде менә мин күрә торып шундый йөзек кашыгызга шундый майлы һәм дә зур күп калорияле бәлеш тәкъдим итәргә мөмкин. Мин синең белән Бер тапкыр бәлешне ашагач, аннары тренажерный залга барасың инде. Все, беткәч. Шулай? Йөрисеңме? Бар Йөрим, вакыт булганда йөрим. Ну, дөресен атнага ничә тапкыр? Аның Ну, менә атнада өч тапкыр йөрсәм әйбәт, аннары ике атна үткәч, теге гастрольләрдә, гастрольләрдә, концертлар биргәндә инде йөрмим. Булат, син миңа тавыкны салырга Савыт бир. Савыт кирәк, әйе. Савыт, савыт безгә. Мондый савыт ярыймы? Түгәрәк. Түгәрәк Идеаль. савыт белән салып куябыз. Син аны яшелчә белән пешерәчәксең нәрсә белән бир? Яшелчәне мин соңрак, бу безнең нәрсә? Нинди? Оливка. Кайсы? Юк, ансы көнбагыш мае. Ага. Бу безнең? Оливка. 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 Кара, менә бу проекттан соң инде башта проектка әле без кайтырбыз әле. Проекттан синең гастрольләрең арттымы чынлап та? Кайларга барасың, нинди шәһәрләргә менә? Ничек чакыралар анда теге афиша куеп сезне анда йөртәләр менә Голос проектында катнашучылар концерты дип менә ул ярыймы ул серне чишәргә монда хәзер? Ярый, Ул нинди ярый. концертлар хәзер? Әлбәттә, мин Башка бәйрәмнәрдән кала инде дип әйтик. Үземнең әле бер үземнең әле сольный концерт булмады минем, чөнки минемчә һәрбер артистның үзенең җырлары кирәк. Репертуар була, үзенең репертуары. Үзенең репертуары, теге перепевкаларны гына җырлап булмый инде. Минемчә. Шуңа күрә бик күп кеше сорый, нишләп концертка йөрмисез? Менә хәзер инде бик нык эшлибез, репертуар җыеп. Әйе. Эшлисең репертуары татарчамы, русча? Татарча да, русча да. Инглизчә. Инглизчә юк инде. Мөһиме инде татарча һәм русча. Менә Илмир Низамов белән без бергәләшеп Композитор Илмир. Композитор Илмир Низамов. Булат, син белмисеңдер аны. Син белмисеңме? Беләм, беләм мин аны. Илмир Низамов бит инде. Менә аның белән без хәзер альбом чыгарырга уйладык. Безнең инде 12, а, юк, 10 җыр бар. Аларның берәрсен ишетергә буламы соң берәр кайда менә? Интернеттан һәм радиостанцияләрдән ишетергә мөмкин. Алла бирсә көтеп калабыз синең альбомны, иң беренче альбомны безгә алып килерсең, яме? Ярар. Я, безнең монда тавыклар туралды, белмим, Эльмираның Тавыгы инде әзер, менеп яткан. Көтә. Көтә менә. Раяз, сиңа аңламыйча кирәк савыт. Әйе, сорамакчы идем синнән. Юк, минем. Син нәрсә белән болгатасың? Ул әчмәтән белән болгатты. Әчмәтән сарымсак өстенә әнә төрле-төрле тәмләткечләр сибә. Эченә дә нәрсәдер шоколад бугай ки булган да. Ә без моны алып куябыз. Әйе, тормасын инде. Сметан яхшы әйбер инде. Так. Ә син моны нигә алдың бу? Бу кемгә миңа суыргамы? Раязгамы? Бу тавык Бу микрофон, микрофон. А, бу микрофон. Эла, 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 эла. Әйдә. Эшләгез сез. Раяз. Әйдә, мин соус башламыйм инде, Булат. Аш. Әгәр дә сиңа кызык Бик ачмы? Мин бик ач. Булат сиңа кызык булса, менә миңа бер генә кашык атып, матур. Мин сама, запапа, менә. Аңа ярамый. Ул диетада. Син диетист. Раяз. Безнең артистлар диета ашап диета тотмый, шуңа күрә сез китә дисең. Я, яхшы итеп пешәме без монда, Раяз. Мин бүлеп тормадым духовканы икегә өлешкә. Шуңа күрә әйдә син дә әзерләп бетереп, тавыкларны манып шунда сал да озатабыз. Бергә пешсеннәр. Бер вакыттарак. Ә, мине озатасың дип торам. Э, юк. Илмир Аен безгә бик кызыксындырган проект ул да булса инде голос бөтенебез карап бардык инде. Әле менә мин бу съемка алдыннан дип әйтик, бездә эшләүче бер кыз мин Илмир өчен шуның хәтле тавыш биреп, мин аның өчен җан аттым дип сәлам әйтергә кушты, безнең алга бер кыз сәлам әйтәчәкмен. Бик зур рәхмәт. Аның өчен дип, аның өчен дип, эх, ну, Ул урында әйбәт. Икенче урында мин дә икенче урын. Гомумән, беренче, икенче, өченче мин аны гомумән Раяз да әйтте, ул җиңү ул дип. Чөнки андый проектта Рәсәйдә җиңеп чыгу, Раяз бар андый бер, синең өчен дә жәл түгел. Безнең авылда каз каурыеннан ясалган әйбер бар. Минем Әби шуны менә шулай каз каурые дип күз майлап җибәрә торган. Нишләп ул бәлешләрнең өчпочмакларының тәме шундый тәмле булган дисәң, каз канатының, әйдә җырлары Илмира Калина, каз канаты. Бер генә. Каурый Хатлар язырга ярый, чит җирләрдә укып Каз йөрсәң. канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Каз канаты кат-кат була, ир канаты ат була. Чит җирләрдә бик күп йөрсәм, бик сагынган чак була. Чит җирләрдә бик күп йөрсәм, бик сагынган чак була. Афәрин. Рәхмәт. Безнең якта Нигә ялындырып тормый? Җырда нигә шулай да җырлый да бирә. Молодец. Безнең якта бу җырны менә хәзер бигрәк тә хәзер бит инде менә яңа хәзерге быелгы казларны чала башлыйлар. Каз өмәләрендә менә шулай мунчаларда минем үземнең дә күргәнем булды. Каз йолкыганда бер абзыең баян уйный, алар менә ул традицияләрне пока югалтмыйлар. Аллага шөкер, шундый традицияләр булганда татар халкының киләчәге бар. Киңәш итәм, авылыгызга иңнәрен алып кайтыгыз. Баян исә утыртып куеп, баян торсын, Хәзер мне не надо. Баян уйнап тора, ул җырлый торсын. Бер-ике каз белән түләячәкләр. Ярар. Булачак. Каз. Мин риза. Риза. Әй, каклап та бирделәр әле бәлки. Кем белә? Моны кая Бераз бик озак майладың син моны җыр беткәч булды. Әлбәттә, Әйдә. Я, голос турында сөйлә безгә. Илә, голос турында анда, гомумән менә. Мәсәлән, килеп чыкты, син күрдең башта игълан бара интернеттамы анда каядыр? Мин интернетта утырдым да уйлыйм, нәрсә соң ул онлайн телевидение? Әйе. Беренче каналның сайтына кердем дә, Әйе. карыйм анда кызыл белән ниндидер маячок дип әйтим инде, анда мышканы Әйе, әйе. кликнуть иттем инде, карыйм анда голос дигән. Нәрсә? голос. Нәрсә соң ул голос? Ә мин интернет аша белгән идем инде голос Великобританиянең, Голландиянең Бар андый проект. Бар андый проект, бик әйбәт проект. Һәм безнең Россиядә, Рәсәйдә бу проектны Булдырырга җыеналар. Әйе. Күрәм анда заявление. Мин әйтәм, анкетаны җибәрим әле. Кем белә? Ун тапкыр җибәрдем. Китми дә китми. Китми дә китми. Абыйдан сорадым, менә абыйның кулыннан китте бу. Ә гаиләдә Эльмира Калимуллина бу үрнәшне ставка итәргә кирәк. Әйе, үсә Эльмира Калимуллина төзүчеләр гаиләсендә. Әтисе дә, әнисе дә төзүчеләр. Музыка белән ничек шөгыльләнәләр? Җырларга яратканнар. Бар аның олы абыйсы Илдар, өч яшькә олы, һәм Голос проектына ун тапкыр Кандидат җибәреп, наук. кандидат наук, фәннәр кандидаты, ун тапкыр җибәреп караганнан соң, унберенчесендә Илдар абыйсы булышлыгы белән китә анкета һәм хәерле сәгатьтә уңышлы эш дигәндәй, Әйе. килеп эләгәсең, тик кастингларны уза-уза, барысын да читкә бәрә-бәрә, син килеп эләктең ул проектка. Әйе, шундый. Һәм менә хәзер, Әкияттәгечә булды инде ул. Әкияттәгедәй. Анда өч наставник сезнең. Безнең дүрт наставник. Дүрт. Пелагея, Агутин, Агутин бар Демидован һәм Агутинны Александр кая? Борисович Градский. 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 Агутинны шул. Every time Әй-әй-әй. Шунда борылды сиңа. Хоп! Пелагея! Әйтергә кирәк, Пелагея Эльмирадан да әллә нигә зур түгел. Ике яшькә генә зур. Сен дә син дип сөйләштеңме? Ничек сөйләшәсең? Син. Аралашканда? Ул шундый аралашуга ниндирәк кеше? Безнең репетиция вакытларында ул наставник, мин теге студент кебек. Ә инде репетицияләр беткәндә, беткәч без шуңа күрә безнең бик теге субординация булган. Яхшы, яхшы. Шуңа күрә эштә барды. Ул бик әйбәт профессионал, таләпчән. Аңа бик зур рәхмәт инде. Чөнки мине белеп, минем тавышымны белеп, ул бик әйбәт репертуар миңа бирде. Шуңа күрә, минемчә, менә шундый Уңышның сере шундадыр дип тә саныйсың. Шунда да. Әлбәттә, аңа бик зур рәхмәт безнең татар, безнең милләтнең менә финалда булган безнең дуэт. Аның инициативасы булды. Португальский дуэт. Әйе, португальский дуэт, анда безнең теге синтез португаль җыры, халык җыры, рус халык җыры һәм безнең татар халык җыры Син сазыңны уйнадың дигән булды. Шулай иттереп. Монда бер кул Бәрдек. Раяз. Мин кул чапсам, Кул чапсам, менә чәчрәп яшәгәе. Синең йөзеңдә соус та булыр кебек. Юк, син үзеңдә Сине духовка тыгып булмый бит инде. Раяз, син тәки сөйләмәдең, мин сорау биргән идем, бу вакытта әйме булдымы? Әйе, монда сөйли сөйли нәрсә. Юк, Эльмира белән танышканыгыз бар, дим. Эльмира белән танышканыгыз. Тукта, син кара, ул бит минем алтын тарак. Тукта, аңа сыр өстенә әз генә кырып җибәрәсе бар. Әз генә тәм кертер өчен. Булмады инде бу. Әлегә реклама. Реклама. Безнең инде тавыклар озатылды. Озатып калдык без аларны, кул яулыклар булган. Әйе, әйтергә кирәк, тавыкны озатыр алдыннан без аның өстенә сыр кырдык. Раязныкына сыр кырдык, реклама барган вакытта Эльмираның тавыгын кире чыгарып, ул инде бераз гына кызынган иде анда. Каймакны тагын сылап. Каймак өстенә сылап, кырыена бәрәңгеләрне куеп, боҗралап кисте дә бәрәңге. Кешечә. Әйе, кешечә. Раязның бәрәңгесе калды. Менә минус Иш бар. Ничек Иш бәрәңгесе бар. Минем бәрәңгем калды, чөнки мин бәрәңгене чи килеш ашыйм ди. Халыкара кризис кризис ситуациясендә теләсә нинди ризыклар белән бөтенесен дә кулланырга дигән сүз түгел, шуңа күрә бәрәңге ул калорийный, шуңа күрә плюс 5. Яхшы. Мин помидорга керештем, салат ясарга. Сез сөйләшегез. Инде салат ясыйсыз хәзер, без инде шул теге голос проекты дип әйтәбез бит инде, анда бит инде бар инде барыбер көндәшлек, менә бер арза булды көндәшлек, сез байтып бер күзгә карыйсыз. Юк, менә безнең беренче сезонда шундый әйберләр юк иде. Беренче сезонда юк име? Юк. Икенче сезонда белмим инде. Ну, үзең караган бармы син финал? Икенче сезонны карап барасың? Финалны караган идем. Бик Тина Кузнецова өчен өчен бик кайгырдым. Дусларым аның белән дә аралашасың. Без беренче сезонда танышкан идек, ул анда бэк-вокалистка булган иде. Ә, шулай мәне. Менә Альбина Менә серләр чишелә. Альбина Апанаева Фәрит Таишев та бэк-вокалистка булып башлап бүгенге көндә бит нинди йолдыз, шуңа күрә шуның кебек проектның дәвамы бар, киләчәк эшли. Ә, Динә Гарипова белән Динә Гарипова белән без бик әйбәт аралашабыз. Безнең социаль Челтәр. челтәрдә бар группа. Өчегезнеке бергә мәллә? Юк, без дүртебез анда. Анастасия Спиридонова. Без дүрт финалистка. Әйе. Һәм менә аралашабыз. Хәзер генә реклама вакытында миңа Анастасия Спиридонова смс җибәрде. Нәрсә? Әйдә спортзалга дигән. Ага. Без Мәскәүдә Хәзер яхшы гына. күршеләр. Ә, Мәскәүдә күршеләр? Әйе. Минем 63-нче номерлы өй, аның 62-нче. Димәк, ул сине Мәскәүдә дип уйлый инде хәзерге вакытта. Әйе. Мин аңа яздым, мин тәмле көрәш тапшыруында катнашам дип. Чакырдымы соң тавык ашарга кил дип? Юк, чакырмадым. Чакыр, Безгә дә өлгерәсең. кирәк. Безнең Эльмира Самолет белән килеп җитсә, ә безгә дә җитмәскә мөмкин. Без бер- Эльмира аңа язды, мин тәмле көрәш тапшыруында ашарга пешерәм дип. Ул язды, что это? Юк, ул Татарча белә. белмим. Юк, ул белә. Татарча белә. Юк. Шулай дип ышаныйк. Раяз, Ышаныгыз. Раяз. Ярар. Татар халкының киләчәге бар. Эльмира Калимуллина бөтен кешене татарча сөйләшергә өйрәтте. Рәхмәт. Рәхмәт, Илмир. Әйдә татар җырын, вообще татар дигәнне. Татар җыры дигәндә бүген татар җыры, бүген 20 декабрь, инде без бик күптән, озактан көтеп алган юбилей елы, 15 ел безнең яраткан татар җырына. Менә 15 ел дәверендә нинди җырчылар җырлаган, нинди яшь талантлар ачылган. Мин үзем шәхсән шушы татар җырының Кечкенә энекәшенең проект татар җырында Фабрика йолдызлар фабрикасында чыккан проект, шуңа күрә мин бик тә сөенеп катнашам анда, бик тә шундый четерекле күңел белән менә искә алам мин татар җыры дигәндә минем бөтен күңелләрем менә шулай чемердәп китә диеп. Чөнки мин быел җиденче тапкыр рәттән Алтын баш премиясе лауреаты булачакмын. Алла бирсә, хөрмәтле тамашачылар, сезгә бик зур рәхмәт. Шушы тавыш бирү аркасында мине беркем дә сайламады. Бары тик тамашачылар гына онлайн режимда татар җыры .ру сайтына кереп, минем өчен тавыш биреп, менә шулай мин Эльмираның да берничә тавышы анда булган. Әйе, Эльмира бөтен алты телефоныннан да смс җибәргән һәм җиде компьютерыннан да миңа клик куйган. Рәхмәт. Абыйсы тагын бер унны өстәгән. Абыйсы ун тапкыр азаплангач, бу юлы аныкы булмаган, Эльмираныкы килеп чыккан. Яхшы, Раяз, бүген син нинди җыр башкарасың? Мин бүген күпләрегез яраткан инде. Гүзәл идеге җыр. Мин инде аны бик күп кешеләр мәхәббәт гимны дип тә атыйлар. Ул ярат әле, шашып сөй әле җыры. Әйдә, бер кушын, әйдә җырла әле, син җырлап бит әле. Эльмира җырла әле, ярат әле. Син җырла инде, синең тавышыңны ишетәсе килә. Барлыгыңны синең белмәс идем. Артларыңнан карап калмасам, турыгыздан үтеп, үтеп йөрмәс идем. Йөрәгемә ялкын салмасаң, Сөю булып киләм алларыңа, Ялкынымнан янып көяле, Сөйгәнеңә һич тә үкенмәсен, Ярат әле шашып сөяле. Эльмира, әйдә иҗат турында сөйләшкәч, әйдә иҗат турында сөйләшүне дәвам итик бераз гына. Син бәләкәйдән үк инде йөргәнсең музыка мәктәбенә, дип аңладым мин, әйеме? Хыял музыка мәктәбендә мин белем алдым, Түбән Камада. Әйе. Фортепианода уйнап, хорга йөреп. Әле уйный да беләсеңме? Беләм, әйе. Мин беренчедән пианист буларак музыка колледжына керергә исәбе булдым. Бар иде. Бар иде, әйе. Чөнки Ләкин Ходай насыйп итеп, 9 класстан соң син анда кермәгәнсең, син 10-ны 11-не укып бетергәнсең. Лицейда. Әйе, юридик лицейны бетердем, әйттем инде. Әйе. Раяз, бир әле каймак сиңа кирәк. Бары сиңа кирәк түгел. Бит теге җаныннан эсеп биргән кебек. Мин моны запаска калдырган идем. Кышкы запаска. Сиңа Рәхмәт, җаным. пычакны да биргәсең. Әйе. Нәрсә сөйлә? Без туктап калдык музыка мәктәбендә фортепиано, пианист икәнеңне. Син инде бик күп конкурсларда катнашкансың, анда син мәктәп җибәрдеме ул конкурсларга катнашырга? Әллә була бит кешенең әти-әниләре дә җиркә, менә кызым әле монда барасың, кызым әле монда барасың дип бу конкурста. Без Россия буенча үткәрелгән конкурслар. Музыка мәктәбендә мәктәбеннән инде бу килде. Минем беренче укытучым Ольга Михайловна. Ул күп җирдән Вокал буенча. Вокал буенча, әйе. Бик күп конкурсларны табып, әнигә бик зур рәхмәт. Ул миңа бик зур терәк, әни. Бөтен минем булган инициативаны хуплап торды инде. Әйе, шуңа күрә конкурсларга йөреп, тегендә монда без бергәләшеп менә минемчә, ул инде безнең бөтенебезнең, бөтен гаиләнең хезмәте, әйе. Әти белән. Әти-әниләрең хәзер син хәзер вакытта Түбән Камада торалар инде? Юк, алар хәзер күчтеләр Казанда. Менә бит якынрак булсын өчен. Түбән Кама белән теге Мәскәү арасы ераграк, ә Казан белән Мәскәү кайдарак барыбер. Шулай бит? Әйе. Дип кенә өстәп куйыйм әле. Юк, ә синең иң беренче җырың В горнице. Юк, минем беренче җырым 6 яшьтә мин җырладым В кузнице. А, В кузнице, әйе. Менә Каз канатын инде Дәвәни җырлап аңа. Дәвәни дә җырлыйдыр инде. Җырлыйдыр, биидер. Шуңа күрә мин бит әйтәм, кечкенә вакыттан мин музыкада прям чумып киттем. Мохитендә үстең инде алайса. Әйе. Ә үзеңне киләчәктә менә кем дип күрәсең син? Яхшы Гастрольләр, концерт, ә соңыннан менә теге шул ук әйтәләр бит инде, дәресләр, вокал дәресләре алып барырга исәп бармы? Ә юкмы исәп? Бергәләшеп менә мондый Раяз кебек җегетләр белән үзебездә шундый тавыш, ну шуңа ышанырга берәр проект ясарга. Раяз минемчә бик теләп алыныр иде бу эшкә. Бездә берләшсәгез шундый яшь талантлы җырчылар, бездә фестивальләр, конкурслар болай да юк. Булсын, булсын, начармы? Аларның күп булуы Мин, мин хупламыйм аларның күп булуын. Теге алар бик булырга тиеш. Сыйфаты булсын, алар 1 2 3 булса, мәсәлән, мин бик теләп кайтарыр идем Йолдызлар фабрикасын. Татар җыры. Әйе. Әйе. Шул ук сайлап алу, барлап алу белән һәм бу проектта алар белән алар өстендә укытучылар белән эшләп, сәхнә мастерлары белән, режиссерлар белән эшләп, имиджмейкерлар белән эшләп, бу татар сәнгатен дә, эстрадасын да күтәрергә. Алайса зарланучылар күп, ә эшләргә теләүчеләр бик аз. Шуңа күрә менә бу шушы проектларны теге кем әйтмешли, поддержать дип ничек була әле? Астан тотып. Әйе. Шушы проект, шушы проектларны хуплап, аларга теге меценатлар, спонсорлар ярдәм итеп, Әйтәм бит, теге безнең эстрада инде ул шулай, эстрада начар. Сөйләүчеләр күп табыла, ләкин конкрет бу ситуациядән чыгу юлын күрсәтүчеләр аз дип әйтергә. Ул бердәнбер проект. Менә карагыз, үзегез дә шул 7-8 ел элек шул проекттан, шул фабрикадан чыккан нинди җырчылар бүгенге көндә әле барыбер эстрадада яхшы үзенең урыннарын биләп торалар. Бүгенге көндә, әлбәттә, татар җырының аның концепцияләре бүтәнрәк. Татар җыры инде ул булган җырчыларны барлап Ләкин шулай да елдагыча алар яңа теге ел ачышы һәм ел ташкыны номинацияләре кебек яңа яшь номинацияләр бар. Яшь җырчыларны җәлеп итеп, ул бит инде үзең аңларга кирәк. Аларга да стимул эшләргә кирәк. Анда Алтын барс премиясе алу инде ул тагын да эшләргә стимул һәм беренче чиратта сыйфат ягыннан. Менә шуны әйтәсе килә. Вот. Сыйфат. Голос, Голос дигән проект шундый проект. Барыбер кызык инде халыкка теге менә бераз гына теге Син телевидение да? Әйе, телевизион проект булсын Әлбәттә, әлбәттә. Аны бит телевизион итеп эшләргә була, аның бер нәрсәсе дә юк. Аны өчен бергә хезмәт бик күп кирәк, әйеме? Кирәк. Эльмира күз алдына китерде, күпме хезмәт үткән аның башыннан. Безнең масштабта гына Голос проектын эшләүдән мәгънә юктыр дип уйлыйм. Я, эш кыза бит безнең, эш кыза. Тавыклар кыза, эш кыза, тагын Мин менә салат ясадым. Ә беттеме инде? Бетте. Юк, ә монысы нәрсәгә җитте? Мин хәзер матурлатам салатны. Ул очракта Раязның инде эше шулай беткән. Әйе, минем салатның эше бетте. Мин синдә дә шундый ук сухарый. Юк, Эльмир, мин син салат эше бетте дигәч, мин син салатны ашап бетердем дип әйтәсең дип торам. Карап кая. Син беләсеңме шундый мәкаль? Күршенең тавыгы да күркә булып күренә ди. Әйе, шул. Әйе. Аның сухарие да батон булып күренә. Я, Раяз. Хөрмәтле Эшең бетте, нәрсә эшлисең? Ә, Булат, ашыкма әле, минем бит без онытканбыз. Безнең бит Эльмира белән сезгә кечкенә генә тапшыруыбыз бар. Бездә кечкенә генә Бүләк бүләк бар. Мин дә аны э, оялып, мәйтәм, боларны уңайсыз хәлгә калдырмас өчен дип сорамаган идем. Гафу ит, Мәйтәм, гафу ит, икебезнең дә баш э, Бар иде мени? әйләнгән, чөнки бүген э, татар җыр- минем баш әйләнә, Эльмираның да бүген э, э, Чыгыш ясыйсы чыгыш бар. ясыйсы бар, шуңа күрә без уйлап-уйлап тордык та, бүгенге көндә бөртекле культуралар саклый торган банкадан да кыйммәтле бүләк булмастыр дип уйлыйм. Ә менә карабодайына акчабыз җитмәде. Шуңа күрә карабодай сездән, банкасы бездән. Шуңа күрә запасларыгызны саклап калыгыз дип, бездән Эльмира, Эльмира белән кечкенә генә бүләк сезнең тапшыруга. Менә монда өч банка, ул Карабодай көткән идем, конечно. Январь, февраль, март дигән. Мартта тагын чакырырсыз, сез бәлки тагын аннары бүләк итербез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Чакыруыгызга. Рәхмәт. Ого, авыр. Рәхмәт, Эльмира. Карабодай алып, үзем берәр нәрсә әмәлләп. Менә салып куй син аны. Ул алтын белән нефтьтән кыйбатрак булырга тиеш дип вәгъдә бирәләр. Димәк, карабодайның бер килосы 1 евро. Рәхмәт. Мондый проектларда катнашу бит инде ул танылу бирә, шулай бит. Хәзер Рәсәй йолдызлары белән аралашу, анда инде син, сәлам, сәлам дигән кебек. Ә киностудияләргә чыкмадылармы әле? Киностудияләрдән Эльмира Безнең менә шундый Mixtures, Mixtures дигән компания Corporation дигән cinema дигәндә. Шундый кино төшерәбез, әйдә без Мин сине. бик көтәм. Көтәсеңме? Федор абый Бондарчук. Эльмираны кинога төшергә чакыр, чукынчык. Без дә киләчәкбез. Ашарга пешерергә. Болай итеп тотып торырга теге. Менә Голос проект узганда, барганда инде, Минем өчен, мин беләм, Константин Юрьевич Хабенский бик кайгырды. Проект беткәч, ул миңа Яныңа килде? Яныма килмәде инде. Элемтәгә чыкты. Безнең универсиада булганда, миңа шалтыраттылар. Әйттеләр, менә килегез әле, зинһар өчен, сезнең белән Хабенский танышырга тели. Бик тели. Һәм менә аның белән танышып, без бик зур проект башланды безнең Поколение Маугли дигән спектакль. Мин анда катнаштым. Менә бит. Константин Хабенский, Гоша Куценко, Тимур Родригес, мин, без менә бергәләшеп балалар белән, аның студиясе бар безнең Казанда, бергәләшеп спектакль ясадык. Молодцы, афәрин. Без Раяз белән анда берәр рольгә бармыйбызмы? Раяз белән берәр рольгә бармыйбызмы? Әле алай гына дигәндә, ялгышмасам, Илмир Низаровның Алтын Казан Әйе. операсында катнашты. Татарча рок опера. Рок операда Беренче төп рольләрнең берсен башкаручы булып, безнең яраткан Илмир Калимуллина. Рәхмәт. Проектлар бар, Аллага шөкер, күп. Катнашабыз, эшлибез. Тагын ә син килдеңме? Алтын Казан дигән. Ә мин Алтын Казанга килә алмадым, чөнки безнең башка мәйданчыкта башка бәйрәм бара дри шул. ТНТВ каналының кичердек. Бәйрәме шул. Кичердек. Ачуланмасагыз, мин барырга теләгем бик зур иде, чынлап мин беләм, Алканат группасы белән анда. Әйе, Артур Исламов, Фирүз Каһиров, Алина Шәрипҗанова. Айдар Сулейман, мин менә без катнаштык. Аның дәвамы булачакмы соң? Бик хыялланам. Безнең менә татар музыкаль театр театр булдыруын. Булдыруын. Юк, булгач, менә без бик хыялланабыз. Шундый безгә площадка кирәк инде. Мәйданчык кирәк. Юк, менә чынлап та хакимнәр безне карап торалар, безнең Хөкүмәт дип әйтик, вәкилләре шулай бит. Чөнки безнең бик күп сәләтле, бик күп талантлы яшьләр бар. Яшьләр бар. Безнең Татарстанны күтәрү өчен менә бу мәйдан булса, Алла бирса, без бөтенебез бик җиң сызганып эшләргә әзер. Татар музыкаль театры оештыра. Әйе, әйе, әйе. Лар дигән, чынлап та ул бик сөенечле хәбәр. Аның проектын инде башлап җибәргәннәр оештыруда. Ул безнең сәнгатьне үстерүнең тагын бер этабы, бер баскычы дип уйлыйм мин. Шуңа күрә әле Алла бирса, Башмагым спектакльләре, наемщикларны кире кайтарулар, кире кайтарулар һәм инде Үзе рәхәтләнеп барды. Чөнки Башмагымны карадым, шулай бик күңелле иде. Я сездән бер дуа бәйлә тиз генә. Киттек, кайтарабыз дигән. Бездән икегездән берәр. Ну, берәр халык җырын әйдә, икәүләшеп белән җырласагыз инде. Бик кызганыч, минем хыялда гына аның белән дуэт җырлау, ләкин менә бүген син бик яхшы безгә этәргеч ясадың. Алла бирсә, киләчәктә безнең әле дуэтны ишетерсез дип уйлыйм. Шуңа күрә. Әлегә хәзер бер халык җыры да ярый миңа, әйдәгез. Тавышлар туры килә микән, тикшереп карыйк. Ми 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 ми. Әйдә киттек. Әйдә, син башла. Һаман да шул теге күбәләк гөлләргә кунды гөлләр тибрәлә микән дип. Башка иң беренче килгән нәрсә шул. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнә микән? Һәй! Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнә микән? Һәй! Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем алтын кошым сандугачым. Җырлап җибәрә микән? Молодцы, афәрин. Димәк, бездә бүген кунакта булдылар Раяз Фасихов һәм Эльмира Калимуллина, чөнки мин аларны һәрвакыт алып җибәрәм, тавыкларын үзем ашыйм. Дип уйлап күрмәгез, берничә минуттан без инде аларны кабып ашап карарбыз. Ә хәзергә кабаттан безнең спонсорыбыз турында иң матур, җылы, назлы сүзләребезне ирештерик әле. Тәмле көрәш тапшыруының генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә үзебездә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны Дуслар, килеп җитте шул мин көтеп алган, күптән көткән һәм хыялланган мизгелләр. Шундый исләре тәмле бөтен бөтен кухня монда, бөтен аш-су бүлмәсе тулы тәмле исләргә һәм хәтта күп кеше керде карап тора безгә. Я. Кемнәрдән башлыйк? Әлбәттә, кызларга юл бирәбез. Шулаймы? Эльмира, ачуланмасагыз, башта сез салаттан башларга исәп. Сез берәр Тоз җитмәсә, монда бар. Тозмы? Помидор. Монда помидор күпчелек, шулай бит? Син сөйләп тор, тагын нәрсә бар монда? Помидор, монда салат, үлән, борыч. Менә матурлаттым мин сухариклар белән. Сухарилар үзем пешергән. Матур да, тәмле дә. Тырыштым. Төне буе йокламадым. Мондый салатлар, мондый сервировкаларны минем Казанның һәм Мәскәүнең кыйммәтле рестораннарында гына күргәнем бар. Искиткеч, искиткеч, туктап булмый. Раяз. Рәхмәт. Аша була, аша да була. Тәмлеме соң? Салаты булган салат кебек тавык та тәмледер дип уйлыйм. Үзем кисеп алыйм әллә? Үзе кисеп ал. Калдырырга да, теге Ире кайткан. Тавык пешерү Син мәзәкне эше. хәтерлисеңме теге? Тавык Син кискән арада. булган бит бу. Ай! Ай-яй-яй. Булат. Ире кайткан да хатыны аш бирә икән. Әйе. Тавык салган да теге бер бөтен тавык ята инде ашта. Ашый да ничек? Тавыгың тәмсез, эченә нәрсә тутырдың дигәч, аның эченә нәрсә тутырасың? Эче Томат, тулы, эче буш эче түгел. тулы, эче тулы әйбер ягъни дигән. Шул кебек түгел. Син ашап кара әле башта. Агуламаган? Ярар. Җиңүче билгеләдек. Билгеләдек. Чөнки әле мин юк, чөнки әле мин бәрәңгеләренә җитмәдем бит әле. Бәрәңгеләр бар. Алар бит алар. Шул тавык согы белән монда пешкәннәр. Ой, мин сиңа әйтим. Бераз әйдә башла. Киттек. Бисмилла. Пешкән бераз гына там тозларга кирәк булган әз генә. Бәрәңгесен, а тавыгы әйбәт. Ананасның соклары да кергән. Мин мондый бәрәңге ашаган юк я. Тукта. Тукта әле. Үзем Һич шиксез. Үзем дә алга карыйсым килә, нәрсә булган, нәрсә пешкәнен. Эльмира, миңа да, миңа да кисеп бир әле. Миңа да кисеп бир әле, Эльмира. Булар Аязны гына ашыйсы килә. Булат, минекен ашама, агуланырга мөмкин, чөнки гастроль тавыгын бөтен кеше дә ашый алмый. Ә син артист бит. Кулдан кашан ашаттылар, я? Раяз. Я. Аның бит тавыгы тавыгы Эльмираның кулыннан ашау нәрсәгә тора? Раяз Нинди салаты. генә матур сүзләр әйтмисең инде син. Раяз моны үзем ашамыйм диде инде. Миңа ашарга туры килә чөнки хә. Вердикт чыгарырга кирәк бит. Синең синең эшең шул, син аша. Синең помидорларың кызара менә. Конечно, ул бит. Сиңа күңелдерә. Эльмираныкы. Синең соусың да кеше синең. Ләкин бу җәйгечә, бу безнеңчә авылча. Авылча бу. Бу авылча менә. Мин бит әйдәп пешерәмен инде. Ярый бит. Тәмле булган. Ашарлык, минем әти кебек шулай дим син. Минем әтигә нәрсә нинди генә Бик ризык ашарлык. салып бирсәң дә, әти тәмлеме дисәң, ашарлык ди. Шуңа күрә Менә бу сервировканы Раяз үзе эшләде. Безнең идея түгел, фикер түгел, Раяз. Әйе. Булган. Менә тавыгын да менә. Достойный Тавык дигәннән. Тавык дигәннән без инде гастрольгә чыкканда зур автобус килгән, Раяз үзе сөйләмәс тренерны. Гадәттә кем теге нәрсә алып килгән, чыгара башлар да Раязның гадәттә ул була тавык. Ул тавык казаны чыгып җиткәнче инде Аллаһ Акбар әйтеп, күптән кереп урнашкан була безнең ашказаннарга. Аның өчен пешерүчесенә зур рәхмәт, яме. Ул тавыклар әйе, супер. Булалар һәм менә шул тавыкның рецептын безгә тәкъдим итә бүген Раяз. Мин бик яратам сырны. Менә ул сыр сибетмә дөрес эшләгән, чөнки мин Минемчә, сырны бик яратам. Бөтен әйбергә сыр салсаң, Тәмсез әйбер дә тәмле була дисең бит. Ярар, сез ашап карагыз. Сырын ашыйм. 15 минуттан мин ашап карармын. Безне көтетмә. Мин гомерен шулай эшлим. Башта хатынга ашатам дисең. Була. Юк, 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 башта кемгә ашатасың син? Була. Күршегә. Син гаиләдәге серләрегезне сөйләмә безгә. Ләйсән бүген исән-сау, әлбәттә. Димәк, син аңа яхшы гына гөмбә ашатасың. Әйе. Мин, әлбәттә, башта инде күршегә ашатам. Тәмле бит. Бик тәмле. Күрше этенә. Монда булды. Әйдәгез инде мин бүген әлбәттә теге өстенлек биреп, ни дип әйтер идем дә, әйме? Булдырган бит. Булдырган. Булдырган. Шуңа күрә Раяз, Эльмира каршы килмәсәгез, әлбәттә. Арагызда бүген менә шундый теге менә безнең зур бәйрәм, фестиваль, татар җыры, әйме? Яңа еллар җитә. Сүз уңаеннан яңа еллар белән тәбрикләп сезне. Рәхмәт Тигезлек, сезгә. матур тигезлек билгесе куйсам, сезнең арагызда бу инде сезнең иҗади дуслыкны да арттырыр иде минемчә. Һәм минем үземә дә бик рәхәт булыр иде. Булат миңа икенче урын куй әле. Раяз сорау буенча Раязга икенче Икенче урын, урын, чөнки Эльмирага беренче урын, әйе. Аның сорау буенча. Чөнки тормыш Ә без иптәшем аннан менә әйтәчәк. бергәләшеп беренче урын алсак ничек була микән? Ә? Ничек? Аңа да беренче урын, миңа да беренче урын. Юк, Эльмира улай икән, тормыш чәчәгем ди. Эльмира, беләсеңме, әгәр дә хәзер бөтен телевизордан күрсәтеп, шушы ТНТВ каналында, тормыш иптәшем күрсә, тигезлек билгесе икесе дә беренче урын дип. Өйдә миңа да пешерергә, кушырга мөмкиннәр, шуңа күрә миңа гадәттәгечә мин сезгә килгән саен икенче урын алып кайтып китеп, бик матур гына була торган Эльмира. шул икенче урынны бирегез инде. Сөйли торсаң, ә без инде үзебезнең генераль спонсорыбыздан әлеге истәлекле бүләкләрне истәлекле генә түгел, алар бик кирәкле, көндәлек Булат, кирәкле. Булат, син төшкән бит монда. Әйе, минем үземнең автопортрет белән менә. Әйе. Шәп Сезнең чыккансың. бизәсен, яме, сезнең аш-су бүлмәсен, Мәскәүдә Бик булам ул. рәхмәт. Казанга китәм бу Кукмара табалары. Ләкин сиңа хезмәт куйсын. Рәхмәт, бик зур. Сиңа Бик кирәкле әйбер. Казан, Мәскәү йолдызларына сыйлауларны бездән сәламнәр әйтәм. Сөйләштек. Градскийны сыйласаң да без бер дә каршы түгел Пелагея белән. Сөйләштек. Бик зур Рәхмәт. рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә менә Раяз. Минем бер җыр искә төште. Булат. Раяз. Менә шушы Кукмара табаларын кабул итеп алгач, Кукмара җырлары килә Әйе. Әйе. Каршы ала затып кала поездларны Кукмара. Hey! Кукмара ерагайса да ерагаймасын ара. Эх, Кукмара, Кукмара, ерагаймасын ара. Сагынырсың, саргаярсың, читләргә китеп бара. Hey! Афәрин. Бик зур рәхмәт спонсорыбызга, бик зур рәхмәт безнең, әлбәттә, кунакларыбызга. Бик күңелле булды. Моның кадәрле күңелле булыр дип уйламаган идем. Ә уйламаган идем, шуның хәтле тәмле булыр дип. Чынлап та безнең ушны алдыгыз. Әле киләчәктә Алла бирсә, Алла бирсә, сез дә безне чакырыгыз кунакларга, без дә сезне чакырырга әзер. Ә инде безнең кадерле тамашачыларыбыз, сез теге яки бу сәбәп аркасында рецептларны күреп өлгермәгән булсагыз, аларны сез укый аласыз Ирек Майданы газетасыннан. Язылу индексы 16 886. Бик зур рәхмәт. Инде сезнең теләкләрегез бармы безнең тамашачыларга рәхим итегез ТМТВ каналына. Яле, Эльмира. Тамашачыларга исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим, иҗатта гына уңышлар Иҗат булсын. уңышлар. Безнең телеканалыбызга. Сезнең телеканалыгызга иҗат уңышлары телим. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Инде үзеңә дә уңышлар, әле Рәхмәт. зур-зур күп-күп үрләр яуларга язсын. Әле безгә дә Амин, шулай очрашырга язсын сәхнәләрдә. Сау булыгыз. Әйе. Бездә телеканалыбызда клипларыгызны, җырларыгызны Раяз көтеп калабыз уңышлар. Сау булыгыз. Татар җыры сәхнәсендә Раяз китте. Инде дуслар, сезнең белән очрашабыз ТМТВ каналында. Тәмле көрәш тапшыруында. Сау булыгыз.